Мәңгіліктен келіп, мәңгілікте қалдың, сен жырларда қалдың, аңнарда, туғры болып тарихларға кірдің, байрақ болып яндың, аңнарда. Әткәм тілі болып иркәләдің, әнкәм тілі болып назладың. Үткеннерден келешекке кетіп, жер әйләнә мұңлы сазларың. Шын бізнің шәйтіп, милли итеп, үзәкләргә үтеп, бәғіргә, зилейлүкләр килә, тәфтиләуләр, әллүкиләр қайта хәтергә, ғәмәлләре, ғәмғәрләре қайта, рухы тұрып баса шулшырның, үлгәннәрне хәттә тіріл-тірлік, күшін тұясызмы сіз жырның? Яқты исем килә дастаннардан, милли моңнар килә үткәннән. Біз тумыштан туган телгә гашыйк, туган җиргә гашыйк күптәннән. Бәйрәм ясап күңел түрләрендә, пар атлары чаба заманның. Тукайлары туганчыга кадәр нуры булды микән Казанның? Нуры булды микән авылларның, яқты жыры житу кызларның. Язы барның җирдә даны булыр, бәйрәмнәре булыр мәңгегә. Без бәхетле, без шагыйрле халык, без тукайлы халык мәңгегә.